Вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Әмма бәд, барша мақтау Хәммәд сәнәләр. Безне юктан бар кылып төрледән төрле ниғмәтләре белән безне сөендереп торган, шушы аләмнең тәрбиячесе, идарәчесе булган Аллаһ субхана ва тааляны тиешле һәм рәхмәт өчен безгә үрнәк буларак җибәрелгән сөекле пәйгамбәребезнең дә рухына, әһлел бәйтенә салават шәрифләр барып ирешсә иде. Менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тааля безне зур сөенеч белән сөендерде. Ул да булса Рамазан аена ирештерде. Бүген Рамазан аының беренче төне. Шушы мүбәрәк айга Аллаһ Тааля безне ирештергәнгә күрә без дә аңа рәхмәтле булып, игелекле гамәлләребезне арттырсак идек. Тиешенчә ул таләп иткәнчә, пәйгамбәрбез күрсәткәнчә уразалар тотырга Аллаһ Тааля насыйп итсен иде. Һәм менә бүген шушы кыска гына намаз алдыннан булган вагызыбызда кыскача гына өстән генә Рамазан аеның фазиләтләрен, үстенлекләрен алып китербез. Әгәр дә аны белсәк, безгә бу айның кадерен белергә инде җиңелрәк булыр. Иң беренче шушы Рамазан айы ирешү белән Пәйгамбер саллаллаһу сахабаларны сөендерә торган булган, шатландыра торган булган, сезгә ди мүбәрәк ай җитте, хәерлеккә ирешергә тырышыгыз. Һәм ул әйтә иде, менә шушы айның нәрсәсе белән аерылып тора. Иң беренчесе, бу айда шайтаннар бугаулана. Шулай бит? إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومرادة الجن. Иң беренче шушы Рамазан айының төнендә ди. Без иң беренче Рамазан айының төнендә, шулай бит, шайтаннар бугаулана ди. Ягъни шайтаннар, җиннәр бугаулана. Безгә инде начарлыкка өндәүче, вәсвәсә кылучы калмый, без калабыз үзебезнең нәфес белән, ягъни теләкләребез белән генә. Шуңа күрә дә менә уразада сизелә ул безнең ничектер әшәкелеккә, начарлыкка бер дә күңел тартмый, шулай бит, вәсвәсә кылучы булмый, үзебезнең теләкләр белән генә калабыз. Һәм нәрсә ди? Җәһәннәм ишекләре дә ва гулиқат абвабун нар ди. Җәһәннәм ишекләре дә ди ябыла ди. То есть нәрсә дигән сүз? Шушы җәһәннәмнән без начар гамәлләребезне калдырып, үзебезгә дә киметергә бурычлыбыз. Һәм җәннәт ишекләре ачылады. Нәрсә дигән сүз? Җәннәткә илтә торган гамәлләрне кылуны без арттырырга бурычлыбыз ди. Һәм нәрсә ди? Фәрештәләр ди, дәшеп торыр ди, хәерлекне теләүче ди. Шушы хәерлеккә омтыл. Һәм начарлыкны теләүче ди, начарлыгыңны кимет ди. Димәк, менә бу ай безнең шушы беренче хәдистә үк күрсәтелә. Biz яхшылыкка омтылып, начарлыктан тыелып, җәннәтле булырга, омтылырга бурычлыбыз. Әгәр дә без иң беренче үзебезгә хәерлек теләсә. Һәм инде бу беренче фазиләте, нәфес белән генә калабыз. Икенче өстенлеге ул да булса, шушы мүбәрәк айда безгә Аллаһ Тааля иң беренче шушы тормыш кануны булган Коръән Кәримне индергән. Шәһр Рамадан аллази унзила фихил Коръән ди. Шушы мүбәрәк айда ди сезгә туры юлны күрсәтүче Фуркан дәлил булара, ягъни батылны, ялганны хаклыктан аера торган, ягъни хаклыкны күрсәтә торган, акны карадан аера торган Коръәнне шушы мүбәрәк айда индердек ди. Һәм шунысы бар әле, бу ай безнең чистарыну айы. Бүген вагызда да, җомгада да инде сөйләгән идек. Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, кемдә кем шушы айны ди. Ман сама Рамаданы иман ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi. Бухари җыентыгында килә торган хадистә, кемдә кем иман белән һәм өмет белән ди. Ягъни әҗр савапны өмет итеп, тиешенчә уразаны тота икән ди, ул шушы айдан ди чистарынып, пакланып чыгыр ди. Һәм әле без дә менә монда җыелдык хәзер таравих намазы укырга, шулай бит. Шулай ук таравих намазына йөрүдә безне шушы күңелдә теге җыелган пычраклардан арындыруга бер сәбәп икән. Бозык гамәлләрдән, гынаһлардан, начар эшләрдән. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, "Мен кама Рамаданы имана ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi." Кемдә кем шушы Рамазан аенда ди шушы төнге намазларын торгыза икән. Без төнге намаз укырга кирәк. Чөнки акшам ул кояш баегач та, ягъни кич. Ясту инде ул безнең төн.
Безнең ястүннән соң уже төн башлана. Сәхәр тамамлык безнең төн санала. Һәм бу ястү намазыннан соң укыла торган намаз ул төнге намаз. Таравихны без менә монда килдек төнге намазны укырга. Кем менә шушы төнге намаз, ягъни таравихны укый икәнде иман белән, өмет белән, Аллаһ Тәгалә шулай ук шушы таравих намазына йөрү безнең сәбәп икән гынаһлардан чистарынуга, паклануга. Һәм икенче риваяттә дә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кемдә кемдей иман белән ахырына хәтлек, иман белән, соңгы сәламына хәтлек иман белән шушы таравих намазын укып чыга икән ди, аңа ди төне буе намаз укыган кебек әҗер язылыр ди. Карагыз, нинди зур фазилат. Әгәр дә без ахырына хәтлек түземлелек күрсәтеп укып чыгабыз икән, булай бит, төне буе намаз укыган кебек әҗер язылыр ди бу кеше. Әйе, кемгәдер теге басып укырга авыр булырга мөмкин. Утырып укый ала. Аллаһ Тәгалә, Пәйгамбер саллаллаһу рөхсәт итте, шулай бит. Басып укый алмасам, утырып укыл диде. Бигрәк тә әле ул нәфил намазына тагын да теге рөхсәтрәк диек инде. Һичшиксез фарыз намазына басып укырга кирәк, әмма сөннәт намазларында таләп инде әзрәк йомшаграк. Безнең бу нәфил намазлар төркеменә керә, таравих намазы. Шуңа күрә кемнең аяклар авыртса, нитсә, утырып укый алабыз. Әмма хәерле ахырга хәтлек иман белән булырга. Ни өчен? Чөнки хадистә әйтелгәнчә, тулысынча иман белән укып чыкса да, төне буе намаз укыган кебек әҗер. Карагыз, нинди зур фазилат. Һәм шушы Рамазан айының тагын бер фазилаты бар. Ураза тотучыларга да Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, аерым ишек әзерләнгән ди. Ягъни раян ишеге, кемдә кем шу Рамазан айында да ураза тотып, тагын нәфил уразалары тотып, Аллаһның әмерләрен тиешенчә үтәп бара икән, шушы кешегә ди җәннәттә аерым ишек булыр ди. Һәм менә бүген җомгада да әйттек, шушы уразабыз әле безне яклаучы да булырга мөмкин икән, шәфәгать кылучы. Кем ураза тота ди, Коръән белән ураза тоту шәфәгать кылыр ди. Раббым минем сәбәпле тыелды, ягъни гынаһлардан, ашау ичүдән. Рөхсәт ит аны шәфәгать кылырга, аны якларга. Һәм Коръәндә әйтер, мине укыды, төннәрен йокламады, Коръән укыды, фикерләде, шәфәгать кылырга рөхсәт бир миңа, аны якларга дип. Һәм Аллаһ Тәгалә рөхсәт итер ди. Һәм әле җәмәгать Рамазан айына ирешеп тә, шушы уразаларны тиешенчә Аллаһ Тәгалә таләп иткәнчә тотмасак, таравихларга йөрмәсәк, шулай мен без бик зур югалтуда хәсрәттә булабыз. Чөнки карагыз, Җибрил фәрештә Табарани җыентында килә торган хәсән дәрәҗәсендәге хәдистә Җибрил килеп дуа кылган һәм әмин дип әйтергә кушкан. Я Мөхәммәд, кемдә кем Рамазан айына ирешеп ди, гынаһларыннан чистарына алмыйча үлеп китә икән ди, шул ди җәһәннәмне булсын, әмин дип әйт дип әйтергә кушкан. Һәм Пәйгамбер әмин дип әйтте ди. Күрә җәмәгать, шушы айга ирешеп тә, әгәр дә без гынаһлардан чистарына алмыйбыз икән, без бик зур югалтуда хәсрәттә булабыз. Һәм әле Рамазан айы нәрсәсе белән тагы аерылып тора, юмартлык белән. Без әле аның турында инде аерымда әле бәлки бер тема алырбыз, әмма моннан үстән генә әйтеп китербез. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям бик юмарт кеше иде. Ул аңа кайчан гына ярдәм сорап килмәсеннәр, ул ярдәм итәргә тырышты, булганы белән бүлеште. Әмма юмартлыгы ди тагын да арта иде, кайчан ди? Рамазан айында. Рамазан айында тагын да юмартрак кешегә әйләнә, тагын да ди бүлешә. Шуңа күрә дә бит менә Рамазан айында без тырышабыз ифтар мәҗлесләре кылырга, хөрмәләр өләшергә, мәчеткә сулар алып килеп куярга, шулай бит садакалар бирергә, мохтаҗларга ярдәм итәргә. Һәм бигрәк тә безгә тырышырга кирәк, ураза тотучының нишләтергә, авызын ачтырга, ифтар кылдырырга, хөрмә беләнме, су беләнме, табын әзерләпме, чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Сахих хәдисендә кемдә кем бер ураза тотучының авызын ачтыра икән ди, аңа шулай ук шушы ураза тоткан кешенең әҗере язылыр ди.
Әмма ураза тотушының да әҗре бер микъдарга да кимемәс ди. Син мәсәлән 10 кешене хөрмәләштеңме, су өлештеңме, шулай бит, табын кырып аларны ашаттыңмы, һәрберсенең ураза тотканның, шуңа күрә ифтарга чакырырга кирәк ураза тоткан кешеләрне, шулай бит. Әгәр дә саваплы буласыбыз килсә, тоха бөтенесен теге чакырабыз, әйтәбез, әмма 10 кешенең янында берсе генә уразада була икән, шулай безгә инде мондай әҗер булмый. Шуңа күрә тырышырга кирәк, ифтарлар үткәргәндә именно ураза тоткан кешеләрне чакырырга. Әгәр дә без килсә, проблема юк, килсен. Шулай бит, бәлки шушында вагаз ишетеп, бөтенесе уразада булып күреп, бәлки ул вагазланып уразага кирип китер. Әмма савап аласыбыз килсә, безгә тырышырга кирәк ифтарга ураза тоткан кешеләрне күбрәк чакырырга, шушы уразаның әҗерен алырга. Мәсәлән, 15 кеше килде икән ураза тоткан, 15 кешенең авызын ачтырдың икән, сиңа 15 кешенең нәрсә ураза тоткан әҗере булыр. Шуңа күрә менә бу юмартлык айында. Имам Зухри да әйткән бит, әгәр дә Рамазан айы керә икән ди, ул да күп итеп Коръән укый торган һәм кешеләрне ашата торган, то есть ифтар кылдыра торган айларның берсе булып тора. Шуңа күрә менә бу үстән генә Рамазан айының кайбер үстенлекләре, фазиләтләре булды. Шуңа күрә безгә менә бу айны тырышырга кирәк шушы изгелекләрдә үткәрергә. Һәм әйткән идек бит, менә бу Коръән иңгән ай дип тә шулай бит. Менә монда тагын басым ясарга кирәк, ураза тоту белән бер рәттә бу айда күп итеп Коръән укылырга да тиешле. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу шушы айда Коръәнне укып чыга торган булган. Җибрил фәрештә килә, Коръәнне укыйды, алар кабатлыйлар. Һәм галимнәребезгә дә карасак, бу темага без аерымда сөйләшергә тырышырбыз, чөнки Коръән уку, аның уйлану турында аерым бер дәрес кирәк үткәрергә. Менә барыбер ай башыннан без инде әзерләп куярга тиешбез. Менә иртәгесе көннән инде тотынырга, эшләргә тырышырга. Әгәр дә гарәпчә белмибез икән, татарчасын укыйк, шулай бит. Тыңлап йөрик Коръәнне. Кемнәр белми, әлхәмдүлилләһ бит, интернет аша да өйрәнеп була. Әмма кемнәр белә, тырышырга кирәк, бер бит укыйбызмы, ике бит укыйбызмы, әмма хәерле бер тапкыр булса да Коръәнне укып чыгу. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу Рамазан айында хатым кыла торган булган. Хатым, то есть тулысынча башыннан алып Коръәнне укып чыгу. Мәсәлән, бик җайлы усулы ничек? Әгәр дә без гарәпчә укый беләбез икән, менә 5 вакыт намаз, шулай бит. Бер җуз. Коръән тора 30 җуздан. Ягъни 30 бүлек тикмә инде. Һәрбер җузда 10 бит. Әгәр дә без һәрбер намаздан соң 2 генә бит укып барабыз икән, һәрбер намаздан соң 2 бит күп түгел. Көне буена ул безнең 10 бит була, ягъни 5 намазга 10 бит була. То есть көнгә җиңелчә генә һәр намаздан соң 5-10 минут белән, күп дигәндә 15 минут белән инде 2 бит Коръән укый алабыз. 2 бит Коръән укыдың икән, шулай бит һәм көне буе һәр намаздан соң укылдан, ул уже бер җуз дигән сүз. Шулай итеп җиңел генә бер айда без Коръәнне укып чыга алабыз. Шуңа күрә җәмәгать бу форсаттан тоже ышкындырмый. Чөнки бу сөннәт булып тора, Пәйгамбер саллаллаһу айда бер Рамазан аенда Коръәнне бер тапкыр укып чыгара. Һәм җәмәгать икенче там бер безнең уразабызның әҗерен арттыра торган бер өстенлек, ул да булса күп итеп Аллаһны зикр итәргә. Менә шулай әйттек бит, иң хәерле зикр ул Коръән уку. Әмма юл йөргәндә, эшләгәндә Коръән тотып булмый бит. Әмма тел белән яттан белгән сүрәләрне укып йөрү була. Фатиха сүрәсен укып була, Кул хуаллаһу фалак нас, Аятул Курси, шулай. Субханаллаһ вальхамдулиллаһ, ла илаһа илляллаһ валлаһу акбар дип йөрү була. Субханаллаһ бихамдихи астагфируллаһ дип йөрү була. Менә шушы зикрләрне әйтеп йөрүдә уразабызны нишләтә икән? Камилләштерә. Пәйгамбер саллаллаһу сорагач, я Расулуллаһ, кайсы ураза тотучының ди уразасы саваплырак дип сорау биргәч, ул нәрсә диде? Акфарухум лиллаһи зикран ди. Кайсылары ди Аллаһны күп итеп зикр итәләр ди, шул кешенең уразасы ди саваплырак, камиллерәк, дәрәҗәлерәк диде. Шуңа күрә җәмәгать безгә тырышырга кирәк, уразабызны тагын да камилләштерер өчен, әҗерле итер өчен күбрәк зикр итәргә. Һәм җәмәгать менә шушы Рамазан айында
Tagın bir kişe var. Bunысы инде соңгы көндә генә анысы Кадир кичәсе дип атала бит инде. Рамазан айы шуның белән дә аерылып тора. Менә бездә Рамазан аенда бер төн бар. Ул бер генә төн ул. Менә бөтен Рамазан аеның аенда бер генә ул төн. Ул соңгы 10 көнлектә 90да булачак. 21-е, яки 23-е, яки 25-е, яки 27-се, яки 29-ы. Шуларның берсендә генә булачак. Шул төндә гыйбадәттә үткәрәсең икән, 83 ел буе, ягъни 1000 ай буе шушы гыйбадәт кылган әҗер алырсың ди Пәйгамбер саллаллаху. Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Фихи лейлатун хайр мин алфи шахр ди. Мен хурима хайраха кад хурима ди. Кимдә шундый 1000 айдан да хайырлырак төн бар ди. Шушы Рамазан айында ди. Әгәр дә кем мәхрум калса инде ди, ул бик зур хәзрәттә югалтуда булыр ди. Ягъни 83 ел буе уйлап кына карагыз. Әгәр дә шушы төнне Коръән укып, дуа кылып, зикр әйтеп, төнге намазлар укып үткәрәсең икән, ягъни 83 ел буе шундый изгелек кылган кебек әҗер аласың ди. Димәк, резюмировать итеп кыскартып кына әйткәндә, бу ай нәрсәсе белән аерылды? Беренчедән Коръән ингән ай. Шулай бит, шушы айда Коръән иңгән башлады. Икенчесе инде безгә фарыз булды нәрсә? Ураза тотырга, ашау-ичүдән тыелу. Һәм әйттек, кемдә кем ураза тота икән, инде җомга намазында әйттек, шулай бит, һәрбер балигатькә җиткән, авыртмаган һәм сәфәрдә булмаган кеше ураза тоту фарыз, бурычлы диде. Кем тотмый, шушы авыртуы булмаса, ягъни гызыры булмаса инде, яки сәфәрдә булмаса, ул бик зур гынаһлы була дидек. Шулай бит, анысını инде җомгада сөйләгән идек. Шуңа күрә икенче өстенлеге нәрсә? Ураза тоту безгә фарыз булды. Һәм өченче фазиләте нәрсә? Бу айда шайтаннар богаулана, ягъни безгә вәсвәсә кылучы, начарлыкка өндәүче җиннәр, шайтаннар булмый. Без калабыз үзебезнең нәфес белән генә. Әгәр дә нәфесебезне без менә ашау-ичүдән тыелу, ул нәфеснең инде шәһвәтне, теләкне төшерә. Чөнки күп итеп ашаганда, күп итеп йоклаганда гына нәфес бозыла. Ә монда әлхәмдүлилләһ ашамагач, ичмәгәч нәфес инде басыла. Монда безгә мөмкинчелек бар нәфесне тәрбияләргә. Һәм әйттек, шушы айда Рамазан аеның өстенлеге нәрсә? Төнге намаз, таравих намазы. Кемдә кем шушы таравихларга йөри икән дидек, ул шулай ук гынаһлардан арыуга, чистарынуга бер сәбәп. Җәмәгать гынаһлардан чистарынуга шулай бик каты игътибарлы булырга кирәк. Бөтен проблема ирешүнең, бәла-каза килүнең төп сәбәбе ул гынаһлар, җәмәгать. Кеше гынаһка чумган сайын күбрәк аңа сынау киләчәк. Кеше шушы гынаһтан арынган сайын, чистарынган сайын, Аллаһ Тәгалә аңа җиңеллек бирә. Аллаһ аңа бәрәкәтен иңдерә. Малында да бәрәкәсен, малында да, вакытында да, гаиләсенә дә бәрәкәт ишекләрен ача. Шуңа күрә гынаһтан чистарыну бу дөньяда бәхет сәгадәткә ирешүнең бер төп сәбәбе булып тора. Аллаһ Тәгалә Шура сүрәсендә дә әйтте, сезгә килгән бәла-казалар ди, үз кулларыгыз белән эшләп алган гынаһлар сәбәпле ди. Авырту белән кайбер вакыт ширлибез, аякка баса алмыйбыз, шулай бит. Эшлибез, акча җитми, шулай бит, бәрәкәт югала, яки анда гел нәрсәбездер ватылып тора. Шуңа бер сәбәп булырга мөмкин гынаһлар. Гынаһтан чистарыну киресенчә безгә нәрсә? Тормышыбызны нурландыра, күңелгә тынычлык, рәхәтлек сала. Шуңа да вакыт биттеме? Шуңа да җәмәгать бу үстән генә булды Рамазан аеның фазиләтләре. Без инде дәвам итербез, тагын нинди гамәлләр кылып була, нәрсәләр эшләргә кирәк. Калган киләсе дәресләрдә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә менә иртәгәдән инде җиңеллек бирсен, тиешенчә хакыйкый ураза тотырга, шулай бит хакыйкый ураза нинди була, без киләсе дәресләрдә алырбыз. Һәм инде Аллаһ та җиңеллек, сабырлык бирсен, шушы таравихларны да тиешенчә сабырлык белән, түземлек белән үткәреп укып чыгарга. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.